Йырақты зашишмай ялынан. Муза, ерекалый. Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру Советлар Союзы герое, Ленин премиясы лауреаты, каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең тормыш юлы, иҗаты, моабит дәфтәрләре һәм күптән түгел Казанда узган Җәлил укулары әдәби бәйгесе хакында. Җирдә кеше торса торсын, эзе калсын тирән булып. Үзе үлсә, эше калсын 1000 яшәрлек имән булып. Муса Җәлил, ул ялкынлы шагыйрьдә, мәхәббәтен күз карасыдай саклаган ирдә, йомшак күңелле ата да, илнең азатлыгы өчен жан аткан, курку белмәс каһарманда. Аның йөрәгеннән сугарылган шигырьләрендә тормышны, туган илен, гаиләсен, кешеләрне эзлеп ярату чагыла. Шул мәхәббәт аны батырлыкларга этәргәндер дә. 1906 елның 15 февралендә Мустафа Җәлилов гаиләсендә 6-нчы бала булып дөньяга килә Муса. Ул бик тырыш булып үсә, күп белергә омтыла. 6 яшеннән укырга керә, яхшы укый. 1 ел эчендә башлангыч мәктәпнең 4 сыйныфында тәмамлап чыга. Алга таба укуын Оренбург шәһәрендә Хөсәйния мәдрәсәсендә дәвам итә. Мәдрәсә елларында матур әдәбият әсәрләрен яратып укый. Габдулла Тукай, Дәрдемән, Сәгыйть Рәмиев иҗатлары белән якыннан таныша. Шулар тәэсирендә үзе дә шигырьләр язып, аларны мәдрәсәдәге кулъязма журналга урнаштыра. Җәлил беренче шигырьләрен 9-10 яшьләрендә яза башлый. 1919 елның октябрендә 13 яшендә Төркстан фронтының Кызыл Йолдыз газетасында Бәхет исемле беренче шигыре басылып чыга. 1922 елның көзендә Муса Җәлил Казанга килә. Башта ул Татарстан газетасы редакциясендә эшли, ә 1923 елда Татракфакка укырга керә. Анда төрле фәннәрне үзләштерү, алдынгы яшьләр, язучылар арасында кайнау Мусаның фикер үсешенә һәм иҗат активлыгына уңай йогынты ясый. Газета журналларда аның бер-бер артлы мәкаләләре, шигырьләре басыла башлый. 1925 елда исә Барабыз исемле беренче шигырьләр җыентыгы дөнья күрә. Әдипнең иҗат юлы әнә шулай ташкын сыман башланып китә. Алга таба ул гел белемен ныгыта, үзен үстерә. Хәрби партия мәктәбендә белем ала, педагогия училищесын тәмамлый, Мәскәү дәүләт университетында укый, Орск һәм Оренбург шәһәрләрендә ВКСМда инструкторлык эшен башкара, Мәскәү һәм Казанда төрле газета журналларда эшли, Татар опера театрын оештыруга зур өлеш кертә. Соңрак Казан шәһәр советы депутаты итеп сайлана. Милли каһарманыбыз, шигырьләре 48 телгә тәрҗемә ителгән герой-шагыйрь Муса Җәлилне бүген бөтен дөньяда беләләр. Ел саен Казанда Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыклары белән берлектә Җәлил укулары дип аталган халыкара әдәби бәйге оештырыла. Бәйге гала-концерт белән тәмамлана. Әлеге чарада без дә булып кайттык. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Әнемне югалтканда бит сиңа ни бары 22 яшь булган. Бүген минем улыма да 22 яшь тулды. Җәлил укуларының географиясе чын мәгънәсендә сокланырлык. Шара үзенә Россиянең 38 төбәген һәм әллә ничә чит илне – Әзербайҗан, Беларусь, Болгария, Кыргызстан, Казакстан, Үзбәкстан вәкилләрен туплый. Муса Җәлил бит ул халкыбыз өчен символ. Батырлык һәм каһарманлык символы. Һәм бүгенге көндә ул бигрәк тә актуаль. Габдулла Тукай бүләге иясе, Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты, әдәбият галиме Рафаэль Мустафинның 2000 елларда чыккан менә әлеге мәгълүматларга таянганда Җәлилнең бер шигырендә ул әкияттәге серле йомгак булып җырым калыр, сүтелмичә дигән сүзләре бар, шигыре бар. Һәм менә ярты гасыр инде безнең әдипләребез, галимнәребез, поэзия сөючеләр аның тормыш юлын, иҗатын
өйрәнәләр, әле ул йомгак сүтелмәгән. Менә әлеге Җәлил укулары бәйгесендә катнашучылар шушы йомгакны сүтүчеләр инде. Халыкара статусын йөрткән бәйгедә катнашырга теләүчеләрнең саны 40 меңнән артып киткән. Аларның барысында Җәлил иҗатына мәхәббәт һәм хөрмәт берләштерә. Жюри әгъзалары аларның иң көчләрен 836-сын билгеләде. Бүген инде без менә Казанда Сәйдәш мәдәният йортында 116 милләттәшебезнең эшен биредә әлеге бүләкләү тантанасының шаһитләре. Шуны әйтер идем, аның халыкчан булуы саннарда чагыла. Иң яшь катнашучыбызга ул безнең Чиләбе өлкәсеннән 3 яшь. Иң өлкән катнашучыбызга ул безнең Ханты-Мансийск автоном округыннан Нижневартов шәһәреннән 86 яшь. Быел Җәлил шигырьләре 23 телдә яңгырады. Беренче тапкыр чечен, серб һәм япон телләрендә эшләр каралган икән. Кайсы телдә булса да, әгәр дә ул мәгънәви яктан тирән икән, ул шулай кабул ителә. Ул бит, мәсәлән, катнашучылар иң беренче чиратта аны үз туган ана телләрендә өйрәнгәннәр. Димәк ки, тәрҗемәченең дә монда осталыгы. Анасын башкараучының мәгънәви яктан дөрес басымнар ясавы һәм әлбәттә безнең бик каһарманыбызның иҗат юлы, каһарманлыгы, гомумән безнең татар кешесенең шунда бик дәрәҗәдә булуы, әлбәттә минемчә ул да тәэсир итмичә калмагандыр. Дөнья әдәбияты тарихында иҗатлары белән исемнәрен мәңгелек данга күмгән шагыйрьләр бар. Тик Муса Җәлил әсәрләре белән генә түгел, үлеме белән дә исемен мәңгеләштергән шагыйрь. Җәлил үзе әйткәнчә, исемен калсын, үзең үлсәң дә, тарихларда укып ятларлык. Сугышка кадәр ул хат ташучы поэмасы, Алтын чәч, Илдар либреттолары белән үзен талантлы шагыйрь буларак таныткан Җәлил Бөек Ватан сугышы башлану белән фронтка җибәрүләрен сорый. Аның үтенече канәгатьләндерелә. Сугышның 1нче елында 2нче удар армияның Отвага газетасы хәбәрчесе булып эшләргә өлгерә. Шагыйрь фронттагы иҗатын фашизмга каршы аяусыз көрәшкә чакыру өндәүгә багышлый. 1941 елның июненнән 1942 елның 26 июленә кадәр 41 әсәр иҗат итәргә өлгерә. Ләкин 1942 елның җәендә Волхов фронтында дошман чолганышында калып, авыр яраланган хәлдә фашистлар кулына әсирлеккә эләгә. Әнә шулай аның лагерь тормышы башлана. Җәлил әсирлектә дә көрәшне туктатмый. Яшен оешмага керә, аның җитәкчеләренең берсе була. Бик күп әсирләр белән лагерьдан качу һәм партизаннарга барып кушылу ниятен тормышка ашырга уйлый. Бер хыянәтче аларның серләрен фашистларга хәбәр итә. Шуннан соң Мусаны һәм аның иптәшләрен Моаби төрмәсенә ябалар. Шагыйрь анда да туган иленә тугрылыклы булып кала. Искиткеч рухи ныклык күрсәтә. 1942 елның июленнән 1944 елның 1 гыйнварына кадәр тагын 94 шигырь иҗат итә. Тоткынлыкта язган беренче шигыре «Кичер илен» дип атала. Әлеге шигырьләр Моабит дәфтәрләре исеме белән туган илгә кайтып ирешә. Бу дәфтәрләрнең төп нөсхәсе Милли музейда саклана. Илгә кайтып җиткән Моабит дәфтәреннән тыш Муса Җәлилнең тагын 2 дәфтәре булган дигән мәгълүмат бар. Аның берсе Римдагы илчелек аша Мәскәүгә чит илләр министрлыгына тапшырылуы һәм журналга теркәлүе билгеле. Аннары ул дәфтәр тикшерү өчен контрразведка баш идарәсенә тапшырыла. Шуннан соң аның язмышы билгесез. Бүйük шәхсебезгә беләсем ничек карыйм, тулайым итеп карыйм, аерым шәхес итеп түгел, аерым иҗатынага түгел, менә тулайым. Ул үзе бер иҗат чөнки. Ул каһарманча халак булган шәхсебезнең аз гомерле булуы булса да, аның менә бүгенге көндә ул яшәп килә, менә шуның шигърияте белән, үзенең иҗаты белән. Шуңа күрә аны бер кемлә дә чагыштырып булмый аны. Инде юнәлешләр буенча әйтсә, балаларга багышлаган шигырьләр, гомумән туган халкына, туган иленә багышлап язылган шигырьләре әлбәттә бүгенге көндә дә тетрәндерә.
Катнашучылар дулкынлана. Иңеңнәре зур сәхнәдә чыгыш ясаячак. Шагыйрьләр арасыннан иң якыны Муса Җәлил дип әйтер идем мин, чөнки без икебез дә 15 февральдә туган. Һәм инде әлбәттә мин башлангыч сыйныфта укыганда ук шушы вакыт шигырен буш вакытымда тәнәфесләрдә гел кереп елый-елый укыйдым. Ул миңа бик нык якын. Интернет челтәрендә бәйге турында ишетеп, катнашырга карар кылганнар да, профессиональ актерлар да байтак иде. Җәлил әсәрләре, фронтовик шагыйрьнең даны, каһарманлыгы кичә буе яңгырап торды. Үскәч кем буласыз дигән темага инша язырга куштылар. Минем үскәч синең кебек батыр буласым килә. Мин синең белән бик горурланам. Тизрәк кайт, яме? Мин гадәттә шигырьләрне яратып өйрәнәм. Чөнки яратып өйрәнмәсәң, ул бик килеп чыкмаячак. Катнашучылар арасында нәниләрнең күп булуы аеруча да матур күренеш. Димәк, яшь буын Җәлил иҗатына битараф түгел. Алма агачыннан еракта үсмидләр бит. Алтын була кечкенә, артык үсмидләр бит. Беләсезме, бик авыр булды балаларны бәяләргә, чөнки балалар алар 3 яшьлек, 5 яшьлек, 6 яшьлек, 10 яшьлек балалар, алар барбер балалар. Безнең бер номинациядә 200-дән артык теге финалга үткән бала бар иде. Аны без карый шулай мысына бирикме. Нәтиҗәдә инде бер номинациядә без бирдек 3-нче урын, 2нче урын һәм 1-нче урын. Андый хәлләрдә булды. 40 мең кеше арасыннан иң дигәннәрен дә сайлап алу җиңелеш түгел. Алмаз әфәнденең игътибарын авыл мәктәпләре укучыларының шигырьләрне инглиз телендә сөйләүләре җәлеп иткән. Бәя биргәндә бик авыр булды. Бигрәк тә балаларны бәяләү бик авыр булды. Зурларны бәяләгәндә инде аңлашыла. Анда инде төзек сөйли, матур сөйли, шандырлык итеп сөйли белә, тәҗрибәсе бар, камердан курыкмый, материалдан курыкмый. Шуны карап без инде билгеләүе җиңел булды. Зурларны, кичкеләрне авыр булды. Сөю белән үзем көчле сизеп, ул атлады, дәртле, өметле, җиңү таңы җирдә кабынганда, ядрәлек тагын егетне. Үзеңнән соң эз калдыру, тормышыңны балаларда дәвам итә алу мөгаен үлемсезлекнең тагын бер юлыдыр. Күпләр Муса Җәлилнең Чулпан исемле кызы барлыгын гына беләләр. Чынлыкта шагыйрьнең балалары өчәү. Аның тагын Люция исемле кызы һәм Альберт исемле улы бар. Кызы бүгенге көндә Санкт-Петербургта яши. Чулпан әтисе сугышка киткәндә 4 яшьлек булып кына калса да, аны яхшы хәтерли. Истәлекләрендә әтисе турында күп сөйли. Минем сугышка кадәрге бала чагым ис китмәле матур узды. Әтием минем өчен төп кеше иде. Безнең ике арада бәйлелек бик көчле булды. Ул үзенең тыгыз һәм мәшәкатьле тормышында миңа һәрчак вакыт тапты. Аның белән Бауман урамындагы Язучылар союзына баруым истә калган. Анда җыелыш барганда әтинең зур кәнәфиендә утырып, тыныч кына көтеп торуларымны әле дә хәтерлим. Оннан соң без әти белән бергәлә буранда йөри, Казансуда көймәдә йөзә идек. Мин шунда аның кызыклы хикәяләрен һәм әкиятләрен тыңлыйдым, дип искә ала Чулпан Мусеевна. Муса Җәлил үзе дә хатыны Әминәгә язган хатларының һәр кайсында диярлек Чулпан турында яза. Казаннан соңгы тапкыр киткән көнем минем тормышымда соңгы елларда булган иң авыр көннәрнең берсе иде. Моңарчы мин синнән аерылып 2 мәртәбә фронтка киттем. Әмма соңгы китүем элеккеләренә караганда 100 тапкыр авыррак булды. Бу сине дә, сөекле Чулпанымны да яңадан һич кайчан күрә алмавымны, алдан сизнеп ямансулавым түгелмесең дип шикләнә дә башладым. Чулпанымны соңгы тапкыр күрдем дигән уй белән һич ничек тә килешә алмыйм. Чулпанымны мин шул кадәр көчле яратам. Бу ярату барлык үлемнәрдән дә көчлерәк. Үзенең кире әйләнеп кайтмаячагын сизгән ата йөрәге әнә шулай изгәләнгән. Үлемсез иҗаты, тиңдәшсез батырлыгы өчен шагыйрь Муса Җәлилгә 1956 елда Советлар Союзы герое, 1957 елда Ленин премиясе бирелә. Бер юлы мондый иң югары 2 бүләккә ия булучы бер Җәлил генә.
Илгә җыр булып кайткан шагыйрь исемен мәңгеләштереп, аның истәлегенә Муса Җәлил исемендәге республика бүләге булдырыла. Казанда сынчы Владимир Цыгаль, архитектор Лев Голубовский тарафыннан иҗат ителгән һәйкәл куела. Минзәләдә шагыйрьнең мемориаль музее, соңрак Казанда музей фатиры ачыла. Казанның Татар дәүләт опера һәм балет академия театрда Муса Җәлил исемен йөртә. Муса Җәлилгә багышлап романнар, поэмалар, опера, җырлар, сынлы сәнгать әсәрләре иҗат ителә. Муса Җәлил иҗаты дигәндә иң беренче булып күз алдына сугыш җыр әсәрләре һәм муабит дәфтәрләре килә. Аның төп нөсхәсе Милли музейда, күчерелмәсе исә Җәлилнең музей фатирында саклана. Биредә үк электрон китапта урнаштырылган. Әсәрләрнең аудио вариантын да тыңларга мөмкин. Ишек төбендә. Үтеп барам шулай урам буйлап. Парадныйда күрәм бер бала. Звонокка үрелә. Буе җитми, аптырагач, карап уйлана. Музейда шагыйрьнең шәхси әйберләреннән тыш кулъязмалары да саклана. Белгәнегезчә, Җәлил гомере буе кайда да булса эшләгән. Ләкин зур дәрәҗәле урыннарда эшләсә дә, ул бер вакытта да иҗаттан тукталып тормаган. Бөек Ватан сугышы башланганнан соң да, әлбәттә, аның иҗат эше параллель рәвештә барган дип әйтимме соң инде, шулай дип әйтсәк дөрес булыр. Менә безнең музейның экспозициясына сугыш вакытында чыккан аның 2 китабы куелган. Беренчесе аның татар телендә чыккан Тупчы анты дигән җыентык, ул 1943 елны басылып чыга. Икенчесе Казанда чыккан, рус телендә чыккан Письмо из окопа дигән җыентык. Аннан соң инде шулай ук безнең экспозицияга менә шагыйрьнең сугыш башланганнан соң язылган шигырьләренең кулъязмалары куелган. Белгәнегезчә, Җәлил гомере буе бары тик туган телендә генә иҗат итә, шигырьләрен татар телендә генә яза. Ләкин 42 елны ул Отвага газетасына хәрби корреспондент буларак хезмәт итә башлый. Һәм менә истәлекләргә нигезләнсәк, шул вакытта аның шигырьләрне дә русча язып карау теләге туган күрәсең анда. Соннары буенча истәлекләрдә берсендә алар 10нарча иде дип, икенчесендә нибары 2-3 кенә шигырь иде дип әйтелгән. Инде төгәлрәк әйтсәк, безнең көннәргә хәтле шушы русча язылган шигырьләрдән бары тик берсе генә килеп җиткән. Шулай ук менә аны экспозициядә күрергә мөмкин. Весенние резервы Гитлера дип атала. Муса Җәлил музеена килгәнбез икән инде, муабит дәфтәрләре турында искә алып китмәсәк, дөрес булмас. Җәлил әсирлеккә эләккәч тә шигырьләр язуын дәвам итә. Хәтта төрмәдә утырган вакытта да. Төрмә шартларында гап-гади кагазны да табып алуы шактый кыен булгандыр, ләкин аңа дуслары ярдәм итә. Шулай итеп ул 2 дәфтәр булдыра. Алар кулдан ясалган дәфтәрләр, кагазе аның бик төрле. Менә шушы дәфтәрләрне инде бөтен дөнья муабит дәфтәрләре дип атап йөртә. Бу шартлы исем, Җәлил үзе аларга андый исем бирмәгән. Шулай ук шартлы рәвештә без аларны беренче дәфтәр һәм икенче дәфтәр дип атап йөртәбез. Икенче дәфтәрнең тышлыкның икенче битенә шагыйрь үзе әсирлектә һәм тоткынлыкта барлыгы 125 шигырь яздым дип язып куйган. 2 дәфтәрне кушканнан соң да менә без бу 125 санына кызганычка каршы чыга алмыйбыз. Димәк, шигырьләр күбрәк булган, дәфтәрләрнең саны да күбрәк булган дигән сүз. Җәлил Советлар Союзы герое. Муабит дәфтәрләре өчен Ленин премиясе белән бүләкләнгән шәхес. Ул иң югары дәрәҗәдәге шушы 2 дәүләт бүләгенә лаек булган бердән-бер шагыйрь. Аның иҗатын, батырлыгын онытырга хакыбыз юк. Җәлил турында татарның яшь буыны белергә тиеш. Муса Җәлил исемен без һәр вакыт зур горурлык белән искә алабыз. Һәр буын аны йөрәгенә, хәтеренә сеңдерә һәм киләсе буыннарга тапшыра. Аның көрәше, иҗади эшчәнлеге күпләр өчен кыюлык һәм батырлык үрнәге. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Советлар Союзы герое, Ленин премиясе лауреаты, каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең тормыш юлы, иҗаты, муабит дәфтәрләре һәм күптән түгел Казанда узган Җәлил укулары әдәби бәйгесе хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.
Йыратып вәшшешмәйялынан. Ну-ка, ирекаллыгын. Чуваш чилги бурчухне тінже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.